Татар малайы Гайсинден яр. Хәерле көн, исәнмесез, изге булсын көнегез. Сезнең алга чыгып бастым, мин Данияр булам, белегез. Дөньяга ала салдым. Мин татар гаиләсендә. Әти, әни өйрәтте татарча сөйләшергә. Әнием дә татар кызы, әтием дә татар улы. Шулай булгач, үземдә дә минем татарлыгым тулы. Мин татар малае, саф ислам дине минем. Татар булып калсам гына бетмәс милләтем минем. Мин ялкау малай түгел, иртүк таңнан торам мин. Әтием белән бергә гаетләргә барам мин. Компьютерны беләм мин, интернетны өйрәнәм. Сөйләшәм мин туган телемдә, русча да яхшы беләм. Тукай абый театрны яктылыкка илтә дигән. Театрларда катнашам, шигырьләр дә сөйли беләм. Сүз беләмен үземә милләтемне йокларга, беркемдән дә курыкмый туган телне сакларга.